Әйттем бит. Татарларны кызыксындырган актуаль темаларга аралашу нуктасы. Жиңелчә, дусларча, татарча. Сәлам, дөнья. Бүген Әйттем бит подкастының чираттагы чыгарылышы. Бүген бездә иң шәп кунак. Ни өчен иң шәп кунак? Чөнки безгә беренче тапкыр мин дә катнашыйм әле дип яздылар. Мондый кунаклар күбрәк булсын дип кичә дә уйлап куйдым. Хәзер регалияларында санап китәм. Хәтта язып куйдым. Димәк, бездә кунакта аспирант, эшмәкәр һәм нибары дахи, миллионер, плейбой, филантроп Азат Кашапов. Сәлам, минем өчен үзем турында блогер дип әйтүем, уңайлы түгел дип әйтмисең. Калганнары нәрсәдер дөрес, нәрсәдергә мин барам гына. Көн сайын укысаң сүзләрне шуңа килеп җитә дип. Бар бит шундый сүзләр. Мантра дигәндә бар, бусы мантра булмый. Мана шундый нәрсәләр инде. Тагын бер язылмаган мәсьәләнең турында сөйләп китик. Мин Азат Кашапов дигән исемне ишетә башлаганда, аның янында сәяхәтче дигән сүз тора иде. Соңгы 7 ел арасында 20 елдан күбрәк илдә булганым бар, күбесендә яшәгәнем бар. Мәсәлән, Кытайда ярты ел, Польшада, 2 ай Индиядә, һәм инде булса 1 ел Япониядә һәм Америка Кушма Штатларында беренче тапкыр булганым бар. Work and Travel программасы буенча шундый менә тулы 7 ел үтте. Соңгы 2 елда бик күп илләргә барганым юк. Студент булганымда яшь сәяхәтләргә чыгып киткәнем бар. Минем өчен бик кызык, чөнки студент булганда син башына бәрә-бәрә укыйсың, анда кадәр сәяхәт итү түгел, әле мәсәлән, чит шәһәрдә укысаң, өйгә кайтып килүдә бик сирәкләгә. Бу нинди сәяхәтче студент? Мин күп дусларым, мин үзем дә шулай дип сәяхәткә киткәч, төрле илләрдән, шәһәрләрдән килгән студентлар белән укыгач, дико не звучит минем өчен. Һәр студент, мәсәлән, мин Казан федераль университетында укыгандым. Безнең университетта шундый программалар булды. Студентлар обмен шундый ясый ала. Киләсендә специальный шәхси отделга, һәм инде анда сиңа төрле илләрне тәкъдим итәләр. Мәсәлән, син Польша чыгып китә аласың, Америка чыгып китә аласың, Европаның икенче илләренә, Азияның икенче илләренә чыгып китә аласың. Һәм синнән сорыйлар, нәрсә син беләсең, ни телләрне беләсең, инглиз телен беләсеңме, яки икенче телләрне, синең академ уңышларың нинди, һәм синнән бәлки интервью ясыйлардыр, бәлки ясамыйлардыр. Бер илдән илгә карап, һәм синең шундый опция бар инде чыгып китәргә. Мәсәлән, әйтүемчә, мин 3 тапкыр чыгып киттем, һәм инде икенче төрле ул Work and Travel үзем сайлап, үзем программам буенча шулай ук йөреп килдем Америкада да. Бу минем инде әйтүем, һәр студент шулай ук сәяхәт итә ала. Һәм инде менә бу без теманы, сәяхәт теманы күтәрдек, чөнки бу бик актуаль тема дип уйлап торам үзем. Студентлар өчен шулай ук шәхси актуаль, чөнки безнең бу елда сәяхәткә китә торган илләр зәрде. Һәм инде менә бу ситуациядә нишәргә, барга микән сәяхәткә, бармаска микән дигән шундый сораулар туа миндә. Бу сорауларга җавабым бара кирәк. Синнән бу теманы күтәреп, ничектер аны сөйләшеп, бәлки кемгәдер кирәк булыр бу җаваплар, сораулар, безнең уйлар бәлки кемдер тыңлап, шулай ук сәяхәткә безнең кебек чыгып китер. Бик сәер сорау бирәчәкмен хәзер. Ничә яшьтә загранпаспорт ясана? Хәзер әйтәм, 2013 елның 9 августында загранпаспортны мин алган идем. Бу инде мин мәктәпне бетергән ел, мәктәпне битердем. Август килеп җитте, загранны алдым, һәм инде беренче курска кирдем загранпаспорт белән. Һәм анда беренче тамга кайсы илнеке? Беренче тамга 1 ел үтте дә шул 2013 елдан, һәм Индия киттем 2015 елның январында. Сессияны алдан биреп, бөтен нәрсәне декабрьдә ябып, һәм инде минем январь, 9 буш һәм февральның яртысы, 9 февраль дип әйтеп була. Шул 2 айда Индия киттем сәяхәткә, волонтер программасы буенча. Ни өчен нәкъ Һиндстанга? Молодежь җәмгыять юнәлешендә шөгыльләнә башладым, төрле проектларда катнаша башладым да. Бер проект, икенче проект, Сәләт, Лига студентов, тан бер ниндер проектлар, һәм инде 2014 елның ахырында миңа Индия барасы килмиме дип шундый запрос килде. Волонтер программасы бар, анда төрле илләр, Индиядан түгел, Индонезия, Индия, Бразилия, төрле илләр, ниндер европейский илләрдә бар. Һәм инде шул илләргә барасы килмиме икән дип сорадылар миннән. Әйтәм, мин төрле проектларда катнашам, бәлки чыннан да икенче илләрдә булганы юк, чыннан да чыгып китергәдер икенче илгә. Шулай булып чыкты да, сессияны алдан ябып, декабрьдә бөтен нәрсәне ябып, инде мин январьдә чыгып киттем Индияга. Ничек дип әйтим, беренче илнең неоднозначный выборы булып чыкты бу. Россиядән булган бар, һәм инде беренче күрүем Мәскәүдән Делига очып, самолет ничә 5-6 сәгать микәнсең. Чит илнең беренче күрүе минем шул аэропорттан чыгып, душный, җылы воздух, январьдә булса да, икенче төрле кешеләр, һәм инде менә шундый беренче ассоциацияларым
чит илләр белән. Ләкин шул менә 2 айда без дуслаштык. Икенче анда егетләр, кызлар килгәннәр иде. Бразилиядан, Египтан, Кытайдан, икенче төрле илләрдән. Һәм инде без алардан бик дуслаштык. Төрле сәяхәтләргә чыгып киткәнебез бар. 7-8 шәһәрдә булганыбыз бар шул Индиядә. Бу илдә мин инглиз телен шомарттым, өйрәндем, чөнки мин алар белән сөйләшә башладым. Рәсәйдә мин алар дип сөйләшмәгән идем инглиз телендә. Монда әшәке булды, начар булды. Нәрсәдер мин ашамады дип әйтүем түгел. Чөнки күп кеше шулай итеп күрә Индияны, бу илне. Һиндстанның колы җиңел булган алайса, бит аннан соң әле тагын 20 илдә булдым дидең әйме? Әйе, сиңа бу илнең тәрҗемәсе өчен рәхмәт. Мин үзем дә оныткан идем Һиндстан дип атарга. Колы җиңел булды. Һәм инде аннан соң мин университетта булган егетләр, кызлар миңа обмен программасы турында сөйләгәннәр. Work and Travel программасы турында сөйләделәр. Һәм инде мин Россиягә кайткач, үземнең университетка обмен отделына барып, шул программа турында сорый башладым. Шулай сорап, Польша килеп чыкты. Шунда барып була дип әйттеләр миңа. Мин инглиз теле бик шума, бик яхшы түгел иде. Һәм шуңа күрә менә Польшага барып була дип. Анда бөтен нәрсә бушка. Ләкин стипендия бирмиләр сиңа. Аннан соң Work and Travel дигәнем шул программа белән шөгыльләнә башладым да, Польшадан соң чыгып киттем Америка Кушма Штатларына. Аннан кайткач Япония булды. Анда уже минем стипендия булды. $700 стипендия түләп бардылар миңа ай сайын. Шул акчага мин общежитиене снимать алдым. Һәм инде ашарга нигә җитте. Торырга җитте бер айга. Әллә кайчак битмәсәң, ашарга, йокларга җитә. Бакалавриатны бетердем дә. Магистрда укганда Кытай булды. Аннан соң шулай университетта аша Мәскәү һәм Петербург егетләре белән Тайваньга 5 көнлек конференциягә киткәнбез. Бөтен нәрсә түләнелде безнең өчен. Менә шундый төрле илләр булды инде минем гомеремдә. Япониядә Токио, шулаймы? Токиодан 1 сәгать Цукуба дигән шәһәр. $700 Мәскәүдә бер ай торырга да җитмәй димәкче идем. Ярый, Токионы үзе булгач. Ул бик күп дип әйтеп булмый акчаны Япония өчен. Ләкин шул яшәргә, ашарга хәтерем буенча җитә иде. Студентка күп кирәкми. Синең үзеңнең шәхси рейтинг нинди? Кайсы илдә менә туристлар өчен, бу килгән студентлар өчен иң дустана, иң френдли илләр кайсылар? Кайсында менә куркып кына беренче тапкыр сәяхәткә чыккан кешегә шундый йомшак, җылы, дустана атмосфера булачак? Мин һәрчак Япония белән Америка дип җавап бирәм, чөнки бу 2 ил тулысынча 2 поляр төрле шамаган илләр. Япония калса, ул инде бик тыныч, син бер кешегә тими торган ил, син үзеңне яхшы хис итәсең, юл буенча барасың, син бер кешедә килеп, берәрсә сорамыйча, шундый ил миңа калса. Америка Кушма Штатларында киресенчә, син һәр кеше урамда барганда, "Хәй, сәлам" дип, "Ничә хәлләрең" дип сорарга мөмкин. Бейсболкаң нинди матур дип әйтергә мөмкин. Әйе, мәсәлән, футболкаң, бейсболкаң матур, яхшы көннәр сиңа дип әйтеп китергә. Кай вакыт бу искренне, кай вакыт бу не совсем искренне дип әйтеп була. Мәсәлән, кечерәк шәһәргә калса, анда ниндер бабайлар, әбиләр йөри, алар шулай ук мин барганда, мәсәлән, эшкә бара идем, алар яхшы көннәр дип әйтеп китә. Алар өчен дә искренне миңа калса, үзен алдамыйча, мине алдамыйча, яхшы көннәр дип, аларның бөтен нәрсәдә яхшы, аларның пенсиясе зур, сәяхәт итәләр, алар бөтен нәрсәдә яхшы өйдә торалар, алар өчен кояшнуларын сибә. Бөтен нәрсә вообще яхшы. Кояш алар өчен генә чыга. Алар өчен генә чыга, шуңа күрә алар бу энергия белән, бу күңелдә булган яхшы кайфлар белән синең дә бүлешергә телиләр. Бүлешергә телиләр. Бу өчен дә искренне. Мәсәлән, Нью-Йоркта торганда кешеләр инде ради приличия ниндер сүзләрне әйтәләр. Кай вакыт. Чөнки анда темп бик тиз. Алар ашыгалар. Төрле кешеләр бар, төрле кешеләрнең төрле проблемалары, акча җитми һаманда. Син дусларыңа язсаң, әйдәгез күрешик дип, алар бөтенесе эштә, вакытын таба алмый. Менә шундый ритм. Шуңа күрә менә бу кечкенә шәһәрләр, зур шәһәрләрдә шундый, бездә дә шундый хәлдер инде ул. Мәсәлән, Мәскәүдән килгәч, миңа Истанбулда бик кыен булды ияләшергә. Аларның менә бу кулай килсен, игенләр, тагын әллә нәрсәләрне өйрәнергә. Югыйсә, монда кулай килсен, ул милли код, ягъни менә бу кулай килсеннән алар аңлыйлар. Бу безнең кеше. Кибеткә керәсең, син сәлам бирәсең, урынга кулай килсен дисең, эшең җиңел булсын дигән кебек. Ничек дип әйтәсең син, кулай дисең? Бездә дә бар андый сүз, кулай килсен. Кулай дигән сүз бар, җиңел дигән сүз бар татар телендә. Уңайлы, җиңел, җайлы эшләнә торган әйбер. Ягъни эшең җай килсен, эшең җиңел эшләнсен дигән кебегрәк. Алла ярдәм бирсен дигән кебек. Үзем әлбәттә башта бөтенләй каршы идем, эшләп торган кешегә килеп кулай килсен дип бәйләнергә. Яңадан соң инде әйтә башладым. Чөнки бу чынлап та бу аралашу каналларын тизрәк ачып җибәрә. Сиңа күбрәк игътибар, сиңа ягымлырак мөнәсәбәт, чөнки Төркиядә күпләр беләдер инде. Ябанчыларга нинди мөнәсәбәт һәм төрекләргә нинди мөнәсәбәт.
урындагы халыкка. Ябанчыларны монда әлбәттә ябанчылар инде килгән кешеләр, аларга акчаларны туздырырга ярдәм итәргә тырышалар. Менә шундый милли кодлар, маркерларны күрсәләр, ишетсәләр, алар инде сиңа үз итебрәк карыйлар. Һәм әлбәттә инде киләсе сорау аларның булачак: нәрәлесенез? Ягъни сез кайдан? Минем инде шундый тәкъдим бар монда яшәгән безнең татарларга, башка россиялеләргә: әйдәгез без үзебез сорый башлыйбыз төрекләрдән, нәрәлесенез дип. Ягъни аларның системасын сындырабыз, алар безгә гел бәйләнә: нәрәлесенез, сез кайдан дип. Әйдә без алардан сорыйк. Ул барыбер яки ул төрекмәннән килгән кеше булып чыгачак, яки Азәрбайҗаннан, яки башка нидән, ягъни Истанбулдан булган төрекләр алар үзләре дә бик сирәк. Шуңа күрә менә бу хәл белешү, яхшы көннәр теләү, үзең алган кояш нуры белән бүлешү, ул шәһәр зурлыгыннан тормыйдыр, ул барыбер нидән торадыр: халыкның мәдәниятеннән, аларның традицияләреннән. Чөнки төрекләр алар шулай, син әйтмешчә, кояш нурын җыеп йөриләр дә, аннары шул кояш нурын башкалар белән бүлешеп йөриләр, теге батарейка кебек. Нәрсә дип җавап бирәсең, каян син дип сораганда? Анда шунда не башлана. Квест, мин әйтәм, мин Татарстаннан, Казаннан димин. Казан, Казахстан. Казахстан дил дип мин тотынам. Татарстан. Кстати, төрекләр Татарстан диләр, Татаристан диләр. Һәм әлбәттә инде монда кирип китә Идел төрекләре, Казан төрекләре, яшьрәкләр булса, Татарстаннан бергә тиеш бит. Зыялылар белә, анда фән белән шөгыльләнүчеләр, мәдәният хезмәткәрләре, укытучылар, алар белә. Бер таныш төрекнең Airbnb аша килгән кунагы Башкортстаннан инде, Уфадан. Һәм әле ул төрек миңа әйтә: ул ди Башкортстаннан ди, ул ди Уфа татары ди. Ягъни кеше инде аңлый, Уфада яшәсә дә, Башкортстанда булса да, ул татар кешесе, ул татар милләт икәнен аның исендә калдырган. Шунысы кызык инде. Кешештергә туры килә, Төркмәнстаннан түгелме дип. Чөнки монда төркмәннәр бик күп. Әйтергә була инде Рубин Казан дип. Алар Рубин сүзеннән инде Рубин без беләбез дип инде дәвам итәләр сөйләшүне. Менә шундый хәлләр Татарстан белән. Мен күп төрекләрне эшләткәнем бар. Польшада да бер төрек белән бер бүлмәдә торган идек. Икенче җирдә дә төрекләрне эшләткән бар. Бөтенсенә дә мин татар дип әйткән идем. Һәм бөтенсенә дә татарның кем икәнен белделәр алар. Татар? Татар беләм дип әйткәннәр алар. Татар берәр тугызы уны миңа беләм дип әйткәннәр. Төрекләр белә дип әйтүем. Мәсәлән, берәр поляк әйтсәң, мин Татарстаннан дип, юк, белмим дип әйтә ул. Менә төрекләр белә Татарстан турында, татарлар турында. Һәм Төркиядә тагын бер момент бар. Монда Казан татар икәнен дә әйтергә кирәк. Чөнки алар Кырым татарларын да белә. Монда Кырым татар авыллары бик күп, Сибир татар авыллары бар һәм Казан татарлары авыллары бар. Төркиядә берничә урында Казан татарларының мәдәни үзәге дигән үзәкләр табырга була. Музей, шундый офис кебек урыннар. Һәм алар менә Казан татарлары дип ачыклап әйтә. Казан татары икәнеңне монда килгәч сәле ныграк аңлыйсың. Чөнки аларга татарлар әле ул Кырым дигәндән аңлатырга мөмкин. Аннары тагын бер кызык, плюс та кебек төрекләрдә бу Казан сүзе ул җиңү дигәнне аңлата. Мобиль операторның кушымтасында күрәсең. Мәсәлән, 10 гигабайт Казан, 125 лира Казан. От дигәнне аңлата инде. 10 гигабайт от. От типа выиграй, да? Әйе, шундый мәгънәдә. Һәм бәйгеләрдә, ярышларда җиңәргә дигәнне аңлата. Һәм Казан дигәчтен алар иң беренче чиратта менә бу җиңүне күз алдына китерә. Шуңа күрә Казан Татарстан дип. Мәгънәсе яхшы икән төрек телендә. Әйе, бик яхшы. Бу миңа бик ошый, дөресен әйткәндә. Әйдә, Төркиядән читкә китик, мин аның турында бик озак сөйли алам. Менә әйдә, син белән уйлап карыйк, синең үзеңнең нинди фикерең бар, бәлки микеннән аерыладыр. Сәяхәтләр ул нәрсәгә кирәк кешегә? Акча туздырудан башка тагын нинди плюслары бар аның? Мин аның турында шулай уйлагандым, соңгы елларда особенно, чөнки бер кайда бик анхакылы еш сәяхәт иткән юк, һәм шуңа күрә үземне ничектер икенче төрле хис итәм. Бер үк картина күз алдымда, ниндидер яңа эмоциялар бәлки азрактыр. Һәм инде бу бик миңа ошап бетми, соңгы атналарда, соңгы көннәрдә бәлки кайдыр икенче шәһәргә дә китергә микән, мәсәлән, Төркиягә чыгып китергә микән дип уйларым бар. Уйларым күбәя. Беренче айга, елга дип түгел инде, хотя бы бер атнага, мәсәлән, 2 атнага шундай кичкенә сәяхәткә бару бик кешене яңа эмоциялар биреп, яңа кайфләр, яңа картинкалар синең күз алдында булса, ул сиңа ниндидер илһам да бирәчәк. Мин шулай дип хис итәм үземне. Ниндидер яңа уйлар бәлки килеп чыга, теге шешелмәгән сораулар, икенче угылдан аларга карыйсың да, бу бик җиңел сорау бит дип, бәлки шешелә дә ул синең. Яңа кешеләргә сөйләшәсең, икенче төрле мнениен тыңлыйсың. Шуңа мин сәяхәт иттем дә, төрле кешеләрне күреп, төрле мәдәниятләрдән күреп, кешеләр ничек яши, нишли икенче илләрдә, нәрсә турында уйлый, нинди сораулар аларны борчый дип, тулысынча нәрсә килеп чыга инде сәяхәт иткәндә. Үзең дә бәлки җавап бирәсең үзеңнең сорауга. Картина киңәя. Мәсәлән, Россиядә яшәгәндә, син уйлыйсың,
Моннан да зур ил юк. Бик зур, бик киң. Мәскәүдә яшәгәндә уйлыйсың, бу бик зур шәһәр һәм Мәскәүдән килгәннән соң, мәсәлән, башка шәһәрләрдә, хәтта Төркиядә, Истанбулда һәр вакыт Мәскәү белән чагыштырасың. Бик ерак барасы юк, бу бит Мәскәү түгел дип уйлыйсың. Югыйсә, Истанбулның бер районыннан икенче районына барыр өчен 2 сәгатьтән артык вакыт китә. Һәм син шаккатып утырасың, бигрәк озак, бу бит Мәскәүдән дә озаграк дип. Соннан инде математика килеп кушыла. Син аңлыйсың, Истанбулда халык Мәскәүгә караганда да күбрәк. Ягъни тегендә 16 миллион, монда 20 миллион. Һәм менә моны кабул итү бик озак бара. Ягъни син үзеңне зур шәһәр кешесе дип Мәскәү белән чагыштырыр өчен генә киләсең. Ой, булар монда ничек яшәрләр микән дигән кебек өстән генә карар өчен, чагыштырыр өчен генә. Яңадан аңлыйсың, башкача да яшәп була икән бит. Башкача да хәл итеп була икән мәсьәләләрне. Менә беренче тапкыр килүчеләрнең, яңа гына Истанбул белән танышучыларның зарларын ишетергә була. Монда фәлән әйбер юк, монда тегесе эшләми, монда бусы эшләми, монда бу инновациялар җитми. Менә хәзер Россиядән киләләр теге айтишниклар, монда дөньяны үзгәртәләр, күтәрәләр, яхшырталар. Соңыннан карый башлыйсың. Монда безгә караганда да яхшырак хәл ителгән кайбер мәсьәләләр. Безгә алардан үрнәк алырга кирәк. Безгә менә булардан карап, үзебезгә нәрсәдер күчерергә кирәк. Без бөтен яктан да супер-пупер түгел икән. Менә бу IT ягыннан, инновациялар ягыннан, навигация ягыннан. Бездән дә яхшырак эшләүчеләр бар икән. Бездән дә яхшырак оештыручылар бар икән. Мәсәлән, Россиядә менә чүпне аерым җыю ул әле башланды гына. Башланды. Моның белән менә бу хипстерлар бик каты кызыгып китте. Экологик активистлар, яшьләр өчен бу бик актуаль тема була башлады. Хәзер алар мәсәлән килделәр дә Истанбулга һәм утыралар. Ой, монда чүпне аерым җыю дигән әйбер юк икән. Монда урамда менә бу чүп җыючылар гына бар икән. Теге зур капчыкларны тәгәрмәчләр белән өстерәп йөрүчеләр. Менә шул аларның бөтен аерым чүп җыю дигән әйбер. Урамга чыгасың, анда бар менә иске киемнәрне тапшыра торган просто будкалар. Ачасың да төшереп җибәрәсең. Анда бар пыяланы җыярга аерым нокталар. Анда бик күп менә бу чүпне аерым җыя торган савытлар, тартмалар. Алар Россиядәге кебек ялтырап әллә кайдан күренеп тормый, чөнки алар инде яңа әйбер түгел. Россиядә ул яңа кергән, бай холдингларның офислары янында гына урнашкан, әллә инде кызык заманча фишка булып тора. Төркиядә заманча фишка түгел, бу инде шул хәтле, нигә интерьерга кереп беткән әйбер, аны син 2-3 тапкыр яннан үтмичә күрмисең. Һәм икенче тапкыр үткәндә инде карыйсың, менә монда бит кагаз ташларга була икән, монда пластик ташларга була икән дип. Менә шул яктан чит илләр сине бик тиз айныта. Ягъни син үзеңне миңа шикләүклелатты дип йөргән Мәскәү хипстеры Истанбулга килгәчтән, монда шундый әйберләр юк дип йөри башлый да, әйбәт кофейнялар юк, тегесе юк, бусы юк. Соңыннан барысы да бар икән ачыклана. Ягъни алар тормышка шул хәтле кирип киткән, алар аерылып тормый. Һәм син үзеңне менә бу латтың белән беркемне дә шаккаттыра алмыйсың. Менә шундый моментлар бар. Ягъни синең тормыш картинаңны бөтенләй икенчегә барып җибәрә торган. Мин уйлыйм, сәяхәтләр кайбер вакытларда психологларны алыштыралар. Чөнки син бик күп кешеләрне күрәсең, менә син әйтмешли, аларның фикерләвен аңлыйсың, аларның дөньяга башкача карашын, һәм синең тормыш картинаң ул зурая, пазл тула башлый. Син әйткәнеңчә, ниндидер яңа идеялар бирә ала. Син мәсәлән икенчеләрдән нәрсәдер бар. Син менә бу бик миңа ошый дигән уйларың була да, моны үзеңнең иленә, Татарстанга, Россиягә алып китә аласың да. Мәсәлән, магазин, нәрсәдер икенче төрле нәрсәләргә ача аласыңмы, эшли аласыңмы? Шундый сүз бар рус телендә заземляться. Ничектер кайвакыт проблемалар ниндидер килеп чыга, бер уйда тота алмыйсың үзеңне. Һәм бу сәяхәтләр сине ничектер җиргә төшерә. Без менә мондай, бу кешеләр шулай ук тора, аларның шундый проблемалары бар, шундый сораулары, монда булай дигән уйлар килеп чыга да, җиргә якынрак буласың дип чыга. Үзеңне планетаның бер кисәге итеп хис итә башлыйсың. Ягъни син үзеңнең проблемаларың белән бер үзең түгел, моны чишәргә була дип. Син әле әйттең, чит илдән яңа идеялар белән кайтырга була дидең. Ул идеялар теге Хрущевның кукурузасы сымак булмасын инде ничектер. Актуальрак булсын. Кешедән тора инде, кеше нинди идеяларны күрә, нәрсә ошый. Әйттем бит. Татарларны кызыксындырган актуаль темаларга аралашу нуктасы. Җиңелчә, дусларча, татарча. Син менә сезләргә теләгән идең, башта ук теләк белдергән идең студентларга ниндидер файдалы проектлар, файдалы программалар турында сөйлисем килә. Безнең подкасттан файда булсын дип. Мин татарча, в принципе, сез ишеткәнемчә бик яхшы сөйләшмим. Һәм инде Рима әйткәнчә, мин үзем, миндәге сухатнашын дип Рима үзем язган идем. Бу инде минем шундый омтылышым, татар телен шомартырга, һәм инде күбрәк татарча сөйләшергә дигән омтылышым инде бу минем. Һәм шуңа күрә подкастны яздырабыз да без.
Подкастның бір оештырушысы Скайтат ул сөйлем клубы. Менә безне бүген беренче тапкыр сөйлем практикасы өчен оештырылган подкаст дияргә була. Бәлки шулайдыр ие. Бәлки сез бу подкастны тыңлыйсыздыр, сез һәм сез студент. Сезнең өчен мин рекомендовать итәр идем кайдыр сәяхәткә китәргә, бәлки обмен буенча кайдыр укырга. Чөнки минем бу 3 тапкыр булган опыт миңа калса бик тә уңайлы, сезгә бик тә булышачак алга таба. Чөнки сез инглиз телен шомарта аласыз, төрле кешеләр белән связьга керә аласыз, име? Очраша, сөйләшә, контактта кала аласыз. Һәм инде чит илнең университетында уку үзенә калса бер опыт шундый. Мин чит илгә барып укыган һәм инде бу миңа бик тә ошамады дигән кешеләрне белгәнем юк. Сез студент булганда менә шул 4 ел арасында бакалавриатта, бәлки магистратурада 2 елда каядыр барырга тырышыгыз дигән наставлением. Чөнки менә хәзер бу юнәлеш Россия студентлары өчен бик тә кыенлыклы юнәлеш дип әйтеп буладыр инде. Ләкин ниндер төрле программалар бар. Обмен ул, мәсәлән, work and travel бүгенге көндә шулай ук эшли. Америка китәсезме, үзегез табасызмы ниндер программаны? Магистратура программалары отдельно бар. Сез бакалавриатны бетереп, чит илгә магистратура китә аласыз. Төркиямы ул, Европа илләреме, Азия илләреме, Америкамы, төрле стипендиялар, грантлар бар. Һәм инде шул программаларны карый аласыз дип әйтүем. Конкрет программалар нинди выделять итеп була монда? Мәсәлән, безнең компания бар иде, Global Vision дигән. Без work and travel белән шөгыльләнә идек. Бүгенге көндә шөгыльләнәбез инде. Һәм шул ук вакытта Кытай университетларына стипендия, грантлар буенча студентларга булыша идек университетка керергә. Бу государственная стипендия, $500-600 сезгә юаньда бирәләр, һәм инде бушлай Кытай университетында уку. Кытай телендәме, инглиз телендәме, зур, яхшы, матур Кытай университетларында укып була. Шулай итеп безнең күп студентлар китте. Мәсәлән, шундый программа бар. Бүгенге көндә шулай ул существует, шулай ук податься итеп була. Европа университетлары күп грантлар тәкъдим итә. Бу турында интернетта информация бар. Шул теманы нәрсәгә күтәрәм, чөнки соңгы вакытта нәрсә беләндер шөгыльләнергә дип торам. Бәлки шул чит илгә поступать итәргә булышырга микән дип шундый компания ачырга микән дип торам. Бик тә ул җиңел түгел, катлаулы нәрсә, төрле программаларны белергә кирәк, төрле җентекле кичкенә моментларны белергә кирәк, төрле илләр белән, төрле университетлар белән. Менә шундый уйлар бар миндә дә. Ничек булып чыгар, алга таба күрербез ансын. Волонтерлык буенча төрле юнәлешләр бар, тәкъдимнәр. Волонтерлык та бар. Мин беренче тапкыр үземдә волонтерлык программасы буенча киткән идем Индия. Ләкин минуслары инде андый программаларның күбесе сезгә беренчедән акча түләмиләр, икенчедән сез түлисез акчаны. Барганда ук минем ничек булды? Мин 15 меңне биреп куйдым ISIC дигән компанияга. Аннан соң инде үзем акчама алдым билетларны. Һәм инде Һиндстанда безгә нәрсә генә бирделәр. Без бушлай тордык һәм безгә иртәнге аш бирделәр. Нинде шәй, ниндер берничә ипидна шулна безнең бушлай бирелгән опцияларыбыз булды. Бик күп түгел. Һәм инде акча түләмәделәр безгә. Шундый минуслары бар дип әйтүем. Менә укыганда сезгә инде сез беренчедән укыйсыз, ниндер яңа информация үзегез өчен аласыз. Икенчедән бушлай укысыз, грант стипендия аша китсәгез, һәм инде өченчедән сезгә хәтта стипендия да бирә алалар. Сез 500-ме, 300-ме, 1000-ме таңда күбрәк була, стипендия ала аласыз. Аннары стажерлык буенча төрле программалар бар. Һәм хәтта укуын бетермәгән кешеләрне үзләренең проектларын алучы галимнәр бар. Ягъни аларның нидер тикшерү проекты, һәм алар бакалаврларны яки магистратурада укучыларны үзләренә проектка чакыралар. Ягъни эзләгән кешегә табыла. Укуны бетергән кешеләрне кем ала? Синең ниндер үрнәкләр, примерлар бармы? Мин Телеграмда бик күп каналларда утырам. Менә бу стажерлык, волонтерлык. Мин дә укыйм аларны, ләкин мин белгән кешеләр юк. Кайдыр киткән кешеләр хәтеремдә бер кеше дә юк кебек. Программалар может бардыр алар, киткән кешеләр юк ахырсы. Юк, алар бар, аларга кемнәрдер бара. Хәтта ниндидер мөселман, ислам, тарих буенча зур эзләнү проектларына да магистрларны яки аспирантларны чакырган галимнәрне колак читен булса да ишеткәнем бар. Миңа да җибәрәсең әле алайса, мин үзем дә китерәм бер программа буенча. Ярый, миңа да ниндидер консультатив үзәк ачырга кирәк булыр. Менә син сәяхәтләр дидең, син алар турында бер җирдә язгансыңдыр бит инде. Инстаграмдамы, хәзер Телеграмда. Һиндстанда булганда мин ВКонтактеда группаны алып барайдым.
Күн сайын яза дидем. Мен анда беренче көн без монда бардык, мондый нәрсә эшләдек. Икенче көн эшләдем, өченче көн 47-нче, 48-нче көнгә кадәр Рәсәйгә кайтканчыга кадәр көн сайын язып бардым. Аннан соң Польшада булганда, икенче илләрдә булганда инде Инстаграмга еш түгел YouTube-ка да төшереп, күбесенчә Инстаграмга сториста, постларда язып, бардым кичнәне блог, сәхиләр турында үземнең турында блог. Беренче ел алдан, может быть, ул вакытта минем анда подписчиклар бәлки 15 меңләп булгандыр, хәзер инде бераз күбрәк. Миңа шул хәтле кызык синең теге фикерләвеңне күзәтү. Син мәсәлән анда не часто дип әйтергә телисең, татарчасын эзлисең һәм шундый әйтәсең, еш түгел дип әйтеп китәсең. Юк, мин моны шундый итеп сыкланып карап утырам, кешенең башы ничек тиз эшләй, тегендә моннан тартып алып. Татарча сөйләшмим, шуңа күрә минем татарча сөйләшүем бу миңа калса ничектер бер үк вакытта миңа ошый да, бер үк вакытта минем чит илдә сөйләшкәнем кебек хис итәм үземне. Чөнки сөйләшкәнем юк. Казанда да татарча кемне сөйләшә? Мин уйлап утырайдым бер кичне, әйтәм, кая барырга миңа? Татарча сөйләшергә. Авыл турында түгел, авылда кешеләр сөйләшә, аларны рәнҗетмичә, әйткәндә, бәлки сәяхәтләр мәсәлән турында, яки сәясәт турында, яки нанда тарих турында кемнән сөйләшергә миңа? Андай кешеләрне каян табырга дигән соравым чыкты башымда. Беренче блогерлар тоже бар инде ул Казанда, берничә генә, алар меңләп түгел. Кая бара, кая сөйләшергә, андай кешеләрне кая табырга, ниндер сөйләшү клубын кая табырга, мин үзем дә белеп бетермим. Бу инде бәлки генә реклама, безнең Скайтат сөйләм клубы бар, әмма ул онлайн. Без Zoom-да сөйләшәбез. Җыелабыз, сөйләшәбез. Казанда белүемчә җәй көн эшләде, Катнага бер тапкыр сөйләм клубы. Алар менә бик кызык темаларга сөйләшәләр иде. Кабан күле буенда Speaking Club. Хәзерге вакытта аңлавымча егетләр кызлар китап йортына җыелып, китап клубы ясыйлар. Ягъни ниндидер китаплар турында сөйләшеп, фикер алышып утыралар. Безнең Скайтатта да бар ул тема. Без мәсәлән сөйләштек Ринат Мөхәммәдиевның бер повесте турында, мөхаҗирләр булган шәхилләр турында фикер алыштык. Ягъни без үзебез укыйбыз да, ниндидер сораулар бирәбез дә бер-беребезгә чат аркылы манда. Фикер алышасың. Аннары Zoom-да җыелышабыз да фикер алышабыз. Бу минем үзем өчен дә файдалы, чөнки минем инде татар әдәбиятын күптән укыган юк. Мин мәктәптә укып бетергәчтен, шул моменттан татар әдәбияты да бетте дип уйлаган идем. Юк, язалар икән. Ниндидер хәрәкәт бар икән, бездә татар әдәбияты бар икән. Менә блогерлар юк, әдәбият бар, язучылар бар. Казанда беренче блогер бар, мин белгән. Тулысынча татар телендә алып бара торган үзенең Инстаграмларын, сториста татарча сөйләшә торган блогерлар бар. Ләкин алар бик күп түгел. Шундый урын, китап клубы дигән нәрсә турында әйттең. Минем өчен кызык булыр иде бу. Килеп, ниндер китапмы? Ләкин шул китап клубына да калса, анда килер өчен син тулысынча бер китапны укып чыгарга тиеш микән? Шунысы да бар. Син Җиңел генә түгел. Син моның алдан тулысынча бер китапны укып чыгарга тиеш әле. Татар телендә. Аннары миңа бик ошый Ачык университетның лекциялары, татарча төрле кызык темаларга. Кызык дигәнем инде актуаль темаларга, дөньяда кирәкле темаларга. Һәм Ачык университетның аның офлайн мероприятиеләре дә була. Ниндидер лекциялары, ачык дәресләре, воркшоплары. Минем өчен актуаль тоела. Һәм мин аны менә мәсәлән Мәскәүдә, Истанбулда шундай берләр җитми дияр идем. Чөнки Казаннан читкә киткәч инде әлбәттә бик күп игътибар, бик күп көч, энергия китә оештыруга һәм эштәлеккә бик аз вакыт кала, бик аз энергия кала. Азат үзең оештыр, сәяхәтчеләр клубы, сәяхәтләрем кеше йөрер иде. Мәсәлән, сәяхәт турында нидер лайфхаклар. Мин тыңлар идем. Мәсәлән, тыңлар идем ничек итеп чемоданга әйберне күбрәк сыйдырырга. Минем өчен иң кирәкле. Буйны так кичнәгә сола. Бер җыелышта шуны сөйләштек. Икенчесендә сөйләшәсез ничек итеп мәсәлән билетларны очсызрак алырга. Бар бит шундый фишка, теге сишәмбе көнне кич алсаң, алар очсызрак була дигән ачкычларга. Ләзим янда күрәк беләсең, күрәсеңме? Мәсәлән, анда үзең белән шампунь күтәреп йөрмә дигән әйберне кызларга менә әйтеп кара кирәк. Хәтта мин үзем белсәм дә, минем әллә ничә тапкыр аэропортта шампуньнарны ташлап китәргә туры килде. Менә бер егет кичә сөйләде, мин Истанбулда 100 лирага ди саз сатып алдым ди. Чөнки сатучының ди әбисеме, бабасымы ди Татарстаннан Ютазы районыннан ди. Таксим районындагы кибет музыкальный инструментлар саталар, саз, милли инструмент. Һәм сиңа шул сазны 100 лирага саталар, һәм аңа
шул сазны аэропортта калдырып китәргә туры килгән. Менә шундый ситуациялар булмасын өчен нәрсә эшләргә кирәк. Миңа калса бу бик кызык булыр иде. Без хәтта, менә миссионер өчен моны кирәк димен. Без Мәскәүдә уздырган татар форумына якут егетен бу сәяхәт фишкалары турында сөйләргә чакырган идек. Ничек кыргыйларча сәяхәт итәргә, тур путевка буенча түгел, үзең. Ничек итеп, мәсәлән, шул ук Америка сине иткән, яки Европадагы башка илләргә. Ничек үзеңнең тормышыңны җиңеләйтергә, акчаны да азрак туздырырга, кешеләр белән дә күбрәк танышырга, менә шундый фишкаларны. Бу бик кызык булыр иде. Ә синең менә бу Инстаграмдагы язмаларың мин бит таки карап чыктым. Ник татарча түгел, Азат? Ник татарча түгел? Ага. Соңгы арада бер татар шигырен чыгарган идем мин. Күрдем, шигырьне күрдем әйе. Менә шул шигырь бар. Бер йөзләп посттан шул бер татар шигыре бар. Причем супер шигырь. Дәвам итсәң дә була. Яңа мәсәлән бик ошады. Мин үзем элек шигырь жанрына бик өстен карыйдым. Ну, бөтенесе дә яза дип. Актанышта туса, син априори тумыштан, менә бишектән төшү белән, бишектән төшкәнчә әле җырлый беләсең, бии беләсең. Инде җырлый да, бии дә белмисең икән. Инде тегесенә дә бусына да сәләтең юк икән. Ну, ярар. Ну, шигырь сөйли беләсең, шигырь яза беләсең. Әмма соңгы вакытта аңладым, татар бик шатлыклы булса да, бик бәхетле булса да, бик хәсрәтле булса да ул шигырь яза. Ул бөтен ниен шул шигырь аркылы чыгара. Бу безнең шундый милли психолог шигърият. Үзеңнең эчеңдәге хисләреңне генә түгел, бөтен травмаларны шигырьгә чыгару, шигырь аркылы җиткерү. Җырга салып җырлаганчы җыр ул хәтле тиз барып җитмидер. Но шигырь кешенең күңелен җитәрзирәк барып җитә. YouTube белән синең дуслык нинди? Соңгы арада бернәрсә дә төшергән юк. Унлап микән, берничә видео төшергән бар. Ләкин профессиональ рәвештә ничектер көндән көнгә төшергәнем берсе дә юк. Вакытлыча гына Япониядә, вакытлыча Америкадан видеоларны куйганым бар, ләкин еш түгел. Ә нинди сәяхәтче блогерларны үзең карыйсың? Карыйсыңмы? Птушкинны карагандым, беләсеңме андый блогерны? Әлбәттә, кем белми Птушкинны? Кемдә бәлки белмидер, белмим. Менә ул соңгы арадагы хәлләрдән алдан төшә иде хәзер менә соңгы вакытта тоже бернәрсә дә куймый. Орел и решка меня бик шабытмый. Ничек берничә тапкыр караганым бар, ләкин бик не очень заходит меня. Карагандым берничә ел алдан Пора валить Руслан Усачев. Птушкин яхшы төшә иде, ничектер тулы, ил турында төрле якларын күрсәтеп, аның выпускларын ничектер шыйды миңа. Ничектер чын күңелдән, әйме? Чын күңелдән, ул бер үзе генә, берсегә дә не отвлекаясь, берсе дә комачауламый аныга, үзе генә берничә көндә төшерә, шуңнан җентекләп теге һәр кадрны, һәр җирне барып үзе төшереп, әйтеп, сөйләп, аутентичный булып чыга иде аның. Мин аны көтә идем, Идел буена килеп, шундай сәяхәт блогы төшергәнен. Әмма Россиягә кроны яптылар, хәзер инде рөхсәт булып та килсә, мәсәлән, Идел буена бер 80 елдан аның чыгарга тиеш видеос. Әйттем бит. Татарларны кызыксындырган актуаль темаларга аралашу нуктасы. Җиңелчә, дусларча, татарча. Мин хәтерлим Инстаграмда маска ясаганым. Әйе, булды хәл 2020 елда. Яндекс сүзлеге белән идеме? Без аны икенче перевернув логотип Яндекса, без аны шулай дип эшләп куйганы, Яндекс булмасын дип логотип, тулысынча Яндекс дигән сүз белән. Шундый сүзлек булып чыкты, сез Яндекс масканы җибәрәсез дә, сезгә бер 2-3 секундта татар телендә килеп чыга сүз, һәм сез аны рус теленә тәрҗемә итәсез. Алмаш Силмәш теге икенче телдә маска булды. Ягъни сине татар теленә барыбер ничектер тарта. Һичшиксез тарта. Беренчедән әтәнием татарча сөйләшә дип әйтеп була. Без алар белән инде күбрәк татар телендә сөйләшәбез. Әтибән кай вакыт русча, кай вакыт татарча. Бытовой темаларыннан әллә нәрсә түгел. Мәгълүм мәктәптә укыганда сыйныф җитәкчесем татар теле укытучысы иде һәм безне төрле олимпиадаларга татар теле, татар әдәбияты буенча безнең төрле олимпиадаларга әзерләтте безне. 9-10 11 классларда төрле олимпиадаларны җиңгәнем бар. Мәктәптә, районда, Казанда, Татарстанда 10-мысың урын булдым сымым татар әдәбияты буенча. 10 класста, 11 класста микән. Шундый нәрсәләрдә булды. Татар теленә мине тарта. Нәрсәне беләм, нәрсәне эшли беләм. Мәсәлән, масканы. Шундый идея килеп чыкты. Мен әйтәм, бу идея точно по-любому вирусный булачак. Шундый нәрсәне эшләсәм, моны кешеләр репост итәчәк. Һәм инде татар телен саклап калыйк дип, әйдәгез уйнап калыйм дип, үзенә Инстаграмга сториска кертәчәк. Мин эшләдем дә, беренчедән үземне төшердем. Һәм эстафета кебек 5 кешегә микән җибәрдем. Сәләттән җибәрдем дә, алар шулай
шулай ук төшерделәр дә, идеяларга ошады һәм шулай ук эстафетаны бирделәр икенче кешеләргә. Пирамида кебек таралды бу нәрсә. Һәм инде статистиканы караганда, менә мин беренче ай элек микән 3 миллион показ булды бу масканың тулысынча, менә шул 2 ел арасында. Беренче 2 көндә 1,5 миллион просмотр. Татарстан VR видеолар ясаган. Ягъни Казан буйлап, Болгар һәм Зөя буйлап 360 градуслы камера белән манзараларын төшергәннәр. Теге Казанга кайтып кергәнсен булды. Минем анда идея бар иде. Рәхмәт сиңа бу сорауың өчен. Мин шул Тайваньга барып кайткач 2019 елда без Тайваньда нәрсәне күрдек. Безгә шулай ук, бу форум иде, экономик форум, азиатский, экономический, тихоокеанский форум. Һәм безгә шунда күрсәттеләр тоже менә шундай VR сәяхәт итә торган проект. Син киләсең, VR күзлекне киясең үз-үзенә. Утырасың мәсәлән, Һиндстан буенча яки икенче ил буенча шәһәр буенча сәяхәткә китә аласың. Син автобуста утырган кебек, яки син утырасың урындыкта, сулга карайсың, уңга карайсың, артка карайсың һәм төрле җирдә бөтен 360 градусов син күрә аласың. Нәрсә бар, юл буенча барасың кебек. Теге мәсәлән, син Лондонда барасың да, карайсың анда сулга, уңга, һәм инде сиңа шул вакытта сиңа сөйләр, инде экскурсия бирәләр, һәм инде син бу Лондонның экскурсия автобусында булган кебек эмоцияларны тотасың. Шундай идеяны күргән идем анда, мәйтәм, Россиягә кайткач, шундый нәрсәне эшләп була, яки бу идеяны тагын да бит ниндер объектларны саклап калу, грантлар алып була дигән шундай уйлар бар иде. Мин бу идея турында сөйләгәндем, ниндер конкурста шөгыльләнергә кирәк. Шул җанатып торырга кирәк инде бу идея өчен. Мин идеяны сөйләдем дә, үзе эшләнә дигән нәрсә түгел, моның белән шөгыльләнергә кирәк, акчаларга кирәк калгандыр. Барып төшергә кирәк әле аны. Аны кемгә ошый микән бу идея? Озын сүзнең кыскасы, мине поддержать итмәделәр. Мин сөйләдем дә, кешеләр, яхшы, анасын кем килә синең бу VR нәрсәләрне, бу VR видеоны карарга диделәр миңа. Анасын VR инде бу бик үзенчәлекле, актуаль, уникаль идея түгел диделәр миңа. Без моның турында шулай беләбез. Ярар, идеяң өчен рәхмәт, күрешербез диделәр дә. Мәйтәм, ярар, дәвам итмәдем бу теманы. Идеяга бизнеска кебек карыйдым. Ләкин инде бу идеяга грантны алып, шул грант акчасына эшләргә мөмкиндер. 360 градуслы камера булса, аны кемдә ясый ала. Һәм хәзер бу VR күзлеген киеп карау өчен ниндидер бер билгеле урынга гына килү кирәкми? Ул беренче ел элек шулай иде. Мәсәлән, кинотеатрга киләсең, анда менә бу VR күзлегеннән тест ясыйлар. Күзлек аша Америка таучыкларында төшеп менеп йөреп, хәтта аңын югалтып егылучылар бар иде. Һәрбер кешенең үзенең өендә, әгәр ул теләсә, ул VR күзлеген алып куллана ала. Ягъни өеннән, кухнясыннан чыкмыйча да, мәсәлән, Казан буйлап шул видео аша сәяхәт итә ала. Менә шул хакта иде сүз. Чөнки татарлар дөнья буйлап таралып урнашкан. Кемнәрдер 100 ел элек киткән, кемнәрдер хәзер, һәм әлбәттә аларның Казанны сагыну дигән Әсәре бармы? Генетик тайпылыш бар. Һәм менә аларга бу зур күчтәнәч булыр иде. Моны ничек итеп тәңкәләштереп, акчалаштырып буладыр, әлбәттә минем баш уякка бик эшләми. Мәсәлән, без Татарстанда төрле шәһәрләрдә төшергән видеолар турында сөйли алабыз. Бу инде бер проект кебек, безнең тарихны, шәһәрләрне саклап калу кебек яңгырый. Инде икенче проект, бизнес кебек эшләсәк без моны төрле шәһәрләрдә төшерә алабыз. Мәсәлән, Татарстанда түгел, киресенчә, Истанбулда, Лондонда, Нью-Йоркта, Токиода, Пекинда, Шанхай, икенче илләрдә син Казанда калып 300-500 сум түләп утырасың да саклайсың илне. Мәсәлән, Токиода булганың юк, Токиога барып кайтуында 100-200, 300 мең сум кирәк сиңа, монда син 500 сум түләп Япониянең төрле шәһәрләрендә сәяхәт итә аласың. Без инде Камал театр спектакльләрендә шулай карап булсайды дип хыялланып алдык бераз гына. Озын сүзнең кыскасы, озат әйтмешли. Без бүген инде бер сәгатьтән артык сөйләштек. Сәяхәтче, блогер, эшмәкәр, җәмәгатьче, филантроп, фаундер Азат Кашапов белән аралаштык. Азат, рәхмәт сиңа бик зур. Рәхмәт сиңа, Римма. Татар телен шомартырга, өйрәнергә дигән омтылышым иде инде бу минем бүгенгә. Бик яхшы омтылыш, бик зур рәхмәт, сау булыгыз. Сиңа рәхмәт, сау булыгыз. Әйттем бит. Татарларны кызыксындырган актуаль темаларга аралашу нуктасы. Җиңелчә, дусларча, татарча. Әлеге подкаст Скайта сөйләм клубы һәм Татар порталлары берлегенең уртак проекты. Безнең подкастны Spotify-да, YouTube-та һәм Rutube-та, Podster мәйданчыкларында, Apple һәм Google-ның подкаст ресурсларында, Яндекс.Музыкада табып тыңларга була.